Милләтем, горурлыгым. Бисмилла дип әйтеп уянамын. Һәрчак шулай көнем башлана. Мин татармын диеп горурланам. Татарстан минем башкалам. Татарстанымда горур халык, милләтпәрвар, батыр кешеләр. Зур хезмәтләр куеп татарларым дан-шөһрәтләр белән яшиләр. Халкым минем, газиз милләтем, горурланырга да хакың бар. Күпме ир-егетләр иле өчен сугышларда башын салдылар. Тоткынлыкта Муса Алишларың үз илләрен һич тә сатмаган. Туган илне, татар халкы данын батырларча алар яклаган. Тал тарихтан килгән горур халкым, бирешмәдең кырыс җилләргә. Батыр да син, халкым, кыю булдың, баш бирмәдең яман телләргә. Без татарбыз диеп горурланып, сөеп яшик газиз милләтне. Киләчәгебез дә матур булыр, тырыш булып сөйсәк хезмәтне. Татар сүзе бер булырга тиеш, әгәр торсак әйткән сүзләрдә. Газиз ана телле, бөек халкым, матур яшик туган илләрдә.